Хәерле көн, Татарстан. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме һәр тамашачыга хәерле, матур көн телибез. Бүген көн дәвамында бары сөенечле хәбәрләр генә килеп торсын. Календар битендә 5 октябрь. Бүген халыкара укытучылар көне. Укытучы, эшең җиңел түгел, мәшәкатьле синең язмышың. Сабырлыгың җыеп яшь буының төзәтәсен күпме ялгышын. Уртаклашыр өчен кайгысын да, шатлыгын да вакыт табасың. Салкыннарда җылы сүзең белән йөрәкләргә учак ягасың. Безгә кунакка куян килгән. Исәнмесез, балалар? Исәнмесез! Дөньяны танып белүнең башында шак катыргыч мөгъҗизаларны чын барлыкка әйләндерүче тылсымчы, укытучы, мөгаллим тора. Ул эчкерсез бала чак дөньясында киләчәк буынның көчен, аң белемен, талантларын ачучы галим дә. Иң катлаулыны да, бик гади итеп аңлатучы белгеч тә, тере дөньяның матурлыгын сурәтләүче рәссам да, үз сүзе белән батырлыкка этәргеч бирүче патриот та. Зилә Әфтах кызы Габдинова алда әйтелгән сыйфатларның барысында үзендә сыйдыра. Гомеренең 28 елын педагогик хезмәткә багышлаган, Татарстанның ат казанган укытучысы дигән мактаулы һәм абруйлы исемне йөртүче Зилә Әфтаховна укучыларда туган телебез, татар теленә мәхәббәт тәрбияли. Дәресләрне ул заманча алымнар, кызыклы методикларга таянып, уен рәвешендә алып бара. Шын укытучы инде ул заман белән атлаучы, балалар телен аңлаучы, балаларны яратучы, бик укымышлы, зыялы, барлык яктан да балалар өчен үрнәк кеше булырга тиеш. Чөнки балаларны алай бул, булай бул дип өйрәтеп отырырга түгел, үз үрнәгендә тәрбияләргә кирәк. Алар шуңа мохтаҗ. Зилә Габдинова Башкортстан Республикасы Бакалы районы Катай авылында туа. Әтисе һәм әнисе игелекле һөнәр ияләрен берләштергән гаилә. Әтисе Әфтах әфәнде педагог, әнисе медицина хезмәткәре. Тормышка олы мәхәббәт һәм сайлаган һөнәрендә тугрылык ияләрен күреп үскән Зилә журналист булу теләге белән Башкорт дәүләт университетына укырга керә. Университетта укыган чагында ул тормыш иптәше, Татарстанның ат казанган артисты, бүгенге көндә Казан шәһәре филармониясе солисты Айдар Габдинов белән таныша. Яшьләр матур гаилә курып җибәрә. Бүгенге көндә алар 3 бала тәрбияли. Айдар һәм Зилә гаиләсендә мәхәббәт җимеше булып беренче кызлары Айсылу туа. Журналист һөнәрен сайлаган Зилә әтисе Әфтах әфәнде юлыннан китәргә була һәм мөгаллимлекне сайлый. Беренче педагогик алымнар Уфа шәһәренең 20-нче гимназиясында башлана. Ә инде 1996 елда Зилә Әфтаховна Казан шәһәре Вахитов районының 116-нчы лицейына эшкә урнаша. Менә инде 26 ел дәвамында әлеге лицейда рус телле балаларга татар телен өйрәтә. Аның дәресләренә керү ул бер зур бәхет, чөнки балалар да шатланып керәләр. Укытучылары, коллегалары да аның белән методик яктан фикер уртаклашалар. Ул иң алдынгы алымнарны, методикаларны кулланып эшләүче безнең татар теле әдәбияты укытучысы дияр иде мин аны. Чөнки безнең лицейбызда татар теле укытучылары күп түгел, ләкин шулар арасында ул иң алдынгысы. Башка коллегалар да аны хөрмәт итәләр, бик яраталар. Безнең лицейбыз ул укытучы Зилә Әфтаховна белән бик горурлана. Чөнки ул безнең лицейны гына түгел, районыбызны, шәһәребезне, республикабызны алдынгы итеп күрсәтүче. Быел әле ул ел укытучысы булды, татар теле әдәбияты укытучысы. Һәм аннан соң инде беренче тапкыр Россия күләмендә татар теле укытучылары конкурсында лауреат исемен яулады. Зилә Әфтаховна һәр вакыт башка укытучылардан бер адым алдарак барырга тырышып, булган барлык яңалыкларны җиңел кабул итүче, үз эшенә мөкиббән киткән хезмәттәшебез ул. Зилә Әфтаховна үзенең тәҗрибәсе белән төрле шәһәр, республика һәм дә башка регион укытучылары белән үзенең тәҗрибәсе белән уртаклаша. Башка милләт халкын икенче телгә өйрәтү бик саваплы эш диләр.
Дәресләрдә ике халыкның теле, мәдәнияте арасында бәйләнеш тудыруны Зилә Афтаховна үз эшенең максаты итеп куя. Татар теле минем иң яраткан дәресем. Чөнки дәресләр бик кызыклы үтә. Без Зилә Афтаховна белән дөрес, матур итеп татарча сөйләшергә өйрәнәбез. Төрле язучыларның әсәрләрен өйрәнәбез. Күп чыгышлар ясыйбыз. Укытучым белән конкурсларда катнашып, беренче урыннар алабыз. Зилә Афтаховна безнең сыйныф җитәкчебез. Ул гадел, яхымлы һәм бик белемле укытучы. Безне ярата һәм безнең әйбәт булуыбызны тели. Һәрберебезнең хәленә керә, булыша, аңлый. Аның белән бергә без мәктәптәге һәрбер эштә бик актив катнашабыз. Ул безне төрле бәйгеләргә әзерли. Шуңа күрә безгә югары урыннар алабыз. Бүгенге укучыны шаккаттыру кыен. Бала дәрестән ниндидер мугҗиза көтә. Дәресләр аңлаешлы һәм кызыклы булсын өчен Зилә Афтаховна уен технологияларын куллана. Төрле проблемалы ситуацияларны чишеп, уйный, алар тел дигән дәрьяны кичәләр. Мин инде күп авторлар белән эшләдем. Һәрбер авторның да ниндидер кызыклы җирен, кызыклы урынын алып эшләдем. Һәм инде 16 елда мин Мещерякова курсларын тәмамладым. Һәм инде ул менә уен технологиясы белән өйрәтү, укыту системасын өйрәтте безгә. Һәм күбесен шул Мещерякова системасы буенча эшли башладым инде. Татар телен укыта башлау белән дәресләрне ничек кызыклырак итәргә дигән сорау борчый башлады мине. Чөнки балалар, шәһәр балаларының күбесе 11 ел укып, татарча 2 җөмләдә әйтә алмыйлар. Шундый балалар бик күп. Һәм инде дәресләрне кызыклырак итеп, балаларны кызыксындырырлык итеп, укыту өчен төрле алымнар, төрле чаралар куллана башладым. Һәм инде күбесенчә дәресләрне уеннар кулланып үткәрәм. Балалар дәрескә грамматика өйрәнергә, авыр дәреслекләр белән укып утырырга дип түгел, уйнарга дип киләләр. Һәм инде шул уен арасында татарча сөйләшергә өйрәнгәннәрен сизми дә калалар. Һәм инде менә шушы уен алымнары, башка заманча алымнар кулланып, балаларның татар теле белән кызыксынуы арта. Һәм инде ата-аналарда күптән шулай укытасыгыз калган. Менә бит балалар ничек итеп яхшы белә татар телен, ничек яхшы итеп өйрәнәләр дигән сүзләр ишетергә туры килә. Иртән сыйныфка кереп, миннән ниндидер мугҗиза өмет итеп караган укучыларымның күзләренә багам да, бөтен барлыгым белән йомшак та, аһәңле дә, газиз дә ана телемнең илаһи серле дөньясына чумам. Һәр сүземне инҗе мәрҗәндәй тезеп, үзеп кенә сөйләп, балаларны да шушы дәрья агышына ияртәм. Сәнгатьле сөйләргә, дөрес укырга, хатасыз язарга өйрәтәм. Дәрескә иҗады якын килеп, кызыклы, мавыктыргыч итеп оештыру эшемне нәтиҗәле итә. Мәктәпкә килгәндә татар телендә җөмлә төзергә курыккан балалар бүген инде минем белән татарча аралаша. Шушы түгелмени укытучы бәхете ди Зилә Афтаховна. Кадерле укытучыларыбыз, еллар буе йөзләгән, меңләгән балага җан җылыгызны, энергия, көчегезне эчкерсез рәвештә өләшкәннән соң да шундый мөлаем булып кала алуыгыз, ихласлыгыгызны югалтмавыгыз безне сокландыра. Бала күңелендәге ата-аналар күрми калган кайбер дулкынлану үзгәрешләрне дә сез вакытында туеп, иң кирәкле һәм мөһим сүзләр әйтә беләсез. Югалып калган, икеләнүләргә чумган баланың тынгысыз җанын тынычландыра торган, уйларын тәртипкә салырдай киңәшләр табасыз. Барысы өчен дә мең рәхмәт сезгә, кадерле укытучыларыбыз.
Халкыбызның милли уен коралы курайга, милли музыка сәнгатенә мәхәббәт бу сабыйларга кече яшьтән сеңеп үсә. Сез аларга бер карагызчы, ничек җиңел итеп көйлиләр. Үз эшенең чын остасы, укытучылары Ләйсән Гәрәева һәр баланы курай моңына гашыйк итә. Ләйсән Нургаязовна безгә бик матур көйле өйрәтә. Безгә монда бик ошый. Без курайны яратабыз. Татарстанга бик күп талантлы шәхесләр бүләк иткән Түбән Кама җирендә туып үскән Ләйсән. Әти-әнисенең сизгер йөрәге ялгышмый. Үзенә бер шөгыль булыр дип Ләйсәнне музыка мәктәбенә укырга бирәләр. Кызыксынудан башланган шөгыль Ләйсәнне бүгенге көндә музыка остазы итә. Музыка мәктәбеннән соң ул укуын Түбән Кама музыка көллиятендә дәвам итә. Җыр моңа булган мәхәббәте аны Казанга сәнгать институтына алып килә. Казанга күчкәч, сәнгать университетында татар кафедрасына кереп, һәм инде мин курай белән таныштым, һәм минем дөньям үзгәрде, һәм мин үз юлымны күрдем. Һәм инде соңгы 10 ел, хәзерге вакытта 11 ел мин курай гына, минем уйларымда, сәнгать дөньясында курай гына. Ләйсәннең төп горурлыгы аның укучылары. Ул җитәкләгән Алтын курайчылар ансамбле республикабызның төрле конкурс фестивальләрендә катнашып җиңү яулый. Шундый тәрбияле балалар, шундый әйбәт әти-әниләр, ул чыннан да укытучы өчен зур бәхет. Һәм инде мин аларга һәр көн карап, шундый зур бәхетем, мин шундый шатланам аларга карап. Аларга сәнгать юлын күрсәтеп, курай дөньясын таныштырып, күрсәтеп. Минем укучым Мустаева Кәримә 21 елда Казан мэр премиясын, стипендиясын алды. Безнең өчен ул зур дәрәҗә. Чөнки Кәримә белән без 5 яшьтән һәр көн уйнап, җылап, тырышып шул дәрәҗәгә мендек. Һәм инде мин аның белән бик горурланам. Ләйсән Гәрәеваның тагын бер зур җиңүе узган ел ул курайда уйнау өчен үз өйрәткеч әзерләп бастырып чыгарган. Ул сборник аналогларны әле юк, чөнки ул гади курайчылар өчен. Кем әле курай юлына баса гына, һәм инде ул нотадан башка аппликатура белән кушыла. Һәм инде әгәр дә сез ноталарны белмисез, сборникны алып, шул аппликатурага карап, сез өйрәнә аласыз. Татар музыка сәнгатендә Ләйсән кебек үз эшенә бирелгән талантлы яшьләр булганда халкыбызның көйләре онытылмас, курай моңы һич кайчан югалмас. Мөгаен, мәктәпне тәмамлап, еллар узганнан соң кеше үз тормышында укытучының ни кадәр кадерле һәм мөһим кеше икәнен күбрәк аңлый башлыйлар. Укытучыларның авыр, катлаулы, җаның, тәнең белән бирелеп эшләүне таләп иткән хезмәтен бер нинди сүзләр белән дә бәяләп бетереп булмый. Бары бер сүз генә әйтәсе килә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, укытучыларыбыз. Менә шундый рәхмәт сүзләре белән без бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Исән, имин булыгыз. Үтә, искә төшә, шаулы мәктәп еллары. Укытучым сезнең яныга, алып кайта уйлары. Укытучым сезнең яныга,
алып кайта уйларым. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә. Бик яратып ачтыгыз сез катлаулы фән сереләре. Армый талымый яуладык без биек белем үреләре. Армый талымый яуладык без биек белем үреләрен. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә. Белемиле ачкычлары бар бит сезнең кулларда. Сез кабызган якты удылар маяк кебек юлларда. Сез кабызган якты удылар маяк кебек юлларда. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә. Рәхмәт